исторический. Вот. А дарынулары мен сразу мында сізге яздым. И падеж яздым, и множественное число. Вот ничек была текста шулай. Да? Не как в словаре дала начальную форму, да? А дала как в тексте встречается. А дарыну оборона, осада. Төбәк, ну төбәкне беләсез. Область, район, Астрахань төбәге. Мәсәлән, бу диктант, белсәгез килә, әгәр киләсез булса икән, монда татарча диктант 8-нче тапкыр языла икән. 8-нче тапкыр. 2016 елда 1-нче тапкыр язылган татарча диктант һәм 600 кеше катнашкан. 600 кеше. А менә узган ел общий. Узган ел 22-нче елда 1 миллионнан артык кеше катнашкан. 31 чит ил татарлары катнашкан. 31 чит илдән. То есть 31 зарубежных стран участники. Һәм 94 ялгышмасам төбәк. То есть 94 региона, да, приняли участие. Табигатны беләсез, табигат бу природа, да, табигат. Һәм шундый матур сүз гармония. Гармония, ну, видно, что это заимствование другого языка. Мен башта диктантны укып чыгам. Бер тапкыр. Аннары инде диктантны сезгә әкрен-әкрен. Сорауларыгыз бармы? Нәрсә әйтәсем килә? Бу текст Марсель Галиевның Тимә яшәсен әсәренең өзек. Һәм немного расскажу о нем. Монда аның турында бераз мәгълүмат биргән. Танылган әдип, шагыйрь, прозаик һәм драматург Марсель Баян улы Галиев 1946 елының 8 октябрендә Татарстан Республикасының Азнакай районы Балтач авылында игенче гаиләсендә дөньяга килә. Марсель Галиев 1969 елда Казан дәүләт университетының журналистика факультетына укырга керә. Укуын тамамлагач, 1974 елдан 1979 елга кадәр Татарстан язучылар берлегенең матур әдәбиятны пропагандалау бюросында эшли. Аннан соң 3 елга якын Казан утлары журналының проза бүлеген җитәкли. 1982-84 елларда Марсель Галиев Мәскәүдән Горький исемендәге әдәбият институтының 2 еллык югары әдәби курсларына белем арттыра. 1993 елдан Марсель Галиев Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирде. 1996 елда татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республика президенты Шәймиев указы нигезендә Татарстан Республикасының мактау грамотасы белән бүләкләнде. 2006 елда ул Татарстан Республикасының Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Марсель Галиев 1974 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Шундый кешенең, шундый әдипнең әсәреннән өзек. 223 сүз. Күп түгел. Туган төбәгендә табигатны үтүле шикелле гадел кешеләр белән аралашып үсүне олы бәхет дип саный. Юк, бәләкәйдән үк Парижларны күрергә, дөньялар гизәргә насыйп булмады. Әмма язмышыма үпкәләдем. Ярлы бала чагым турында узды. Шуңа да мин яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның тирән дә, серле дә кыйсына еш тукталып карыйм, уйланам. Өметне алдагыга күчерә торып, аздан да канәгатьлек алу миңа нәселдән бирелгән сыйфаттыр мөгаен. Минем өчен Эйфель манарасы авылымның пожар каланчасы иде. Тегермән шарлавыдан яңгыр, аръяк болын төбәкләрендәге үскән аксыргаклар бала чагым пальмалары. Шул тугайлар өстеннән юк сәбәптән дә сыртап әйләнгән терекләкләр арашып калган диңгез акчарлыклары иде.
Туган ягындагы инеш күл, тау үзән исемнәрен әйткән чакта җан рәхәт сукты. Сутлы тамырлар аша җиргә тоташканны тоясың. Ул исемнәр туган як шамаиленә язылган халыкның аерым бер сүзләре кебек. Дөнья картасына карасаң, Татар бугазыннан алып, Карпатка кадәрге тулы бер кыйтганың елга күллеген, тау үзәннәренә төрки татар атамалар кушылган. Гасырлар буенча барган бөек күчешләр дә яулап алучыларның тарих хәтерен көз итәргә адамнары да үзгәртә алмаган бу географик атамаларны. Ул исемнәр шул төбәк табигатьнең үз тыны сулышыннан татар әһене белән кушылып яратылган да мәңгелек яңгыраш алган. Алдамы син, Алтайдамы син, Уралдамы, Байкал яисә Азов ярында гомер сирәсенне Әлмисақтан бирле үземнең ата-бабалар бишек иткән җиремдә мин дип башыңны горур тотарга иде. Кеше туганын, үткән зурлыкларымны ан зиһененә сыйдыра алмыйсың шулай. Күпләргә инде моны якынырга белү дә төз түгел, ә бәлки чит милләт горурлыгына күчеп, кан бозу гына язгандыр. Менә шундый өзек. Башлыйбызмы? Мин башта кешегә узып, аннары сүз. Башта исемне язабыз. Исемегез беренче, аннары фамилиягыз, әтиегез исеме, район, ил, регион, Астраханская область була бездә, һәм телефон.